Яңа технологияләр заман таләбе халыкара форум мәйданчыгыннан цифрлы казанышлар турында махсус репортаж. Менә бу сакчы робот зарарлы җыештыру объектларын кешеләрдән сакларга сәләтле. Для того, чтобы минимизировать человеческие потери на каких-либо объектах, там, где есть угроза непосредственно жизни. Бу машинаның да үз интеллекты бар. Татарстанда машина әйтүчене үзе сынаган дөньядагы беренче автомобиль барлыкка килде. Халыкара форумда цифрлы технологияләрнең яңа казанышларын тәкъдим иттеләр. Михаил Мишустин видео элемтә аша Россияны IT-индустрия өчен иң кызыклы ил итәргә чакырды. Күргәзмә павильоны форумның казанышларны күрсәтү урыны гына, әһәмиятле яңалыклар турында пленар утырышта сөйләштеләр. Бу күзлектән чыгып караганда, дөньяның башка урыннарында бизнесны алып бару Россиягә караганда отышлырак дип әйтүе кыен. Цифрлы трансформация дәвам итә. Аны Татарстанда тикмәгә генә тикшермиләр. Столково рейтингы буенча республика цифрлаштыру буенча илнең иң алдынгы төбәге. Этот результат достигнут благодаря комплексной работе по целому ряду направлений. В 2007 году мы внедрили систему принятия решений в госуправлении электронное правительство. Форумда меңнән артык спикер катнашты. Халыкара тәҗрибә белән күз алдында бергәләп уртаклашу мөмкинлеге бар. Соглашение подписано. IT тармакта кадрлар кытлыгын хәл итү төп бурычларның берсе. Белгечләрне әзерләргә кирәк, шул исәптән цифрлы продуктлар ярдәмендә дә. Укытуны мәктәп эскәмиясеннән башлыйлар. Хөкүмәт карары буенча киләсе елдан башлап Россиядә мәктәп укучыларының программалаштыруны тирәнтен өйрәнү мөмкинлеге барлыкка килә. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.